Олимпиадаға әзірлік оқушыдан да, оқытушыдан да зор ішчәнлек, зор тырышлык сорый. Шуннан да гимназияда олимпиадаға әзірлік югары дәрәҗәдә куелган. Шуңа күрә менә бүгенге көнгә безнең регион һәм республика этабында 60 урын яуланды. Бу инде укытучыларның да, укучыларның да хезмәт җимеше. Әйтергә кирәк, узган елгыдан аермалы буларак, безнең регионда бүгенге көндә 13 урыныбыз бар. Шуның 3-се җиңүче укучыларыбыз. Республикада безнең 31 урын, шуның 3-се җиңүче укучылар. Һәм безнең тагын нәкъ менә авыл укучылары өчен инглиз теленнән, физикадан, химиядан Олимп-Каюл дигән республика олимпиадасы бар. Кызганычка каршы, быел пандемия булу сәбәпле бу олимпиадага укучылар өчен квота әз бирелде. Биредә югары класс укучылары гына катнашты. Безнең инде зур өметләр бар иде шушы олимпиадада югарырак саннарга ирешү. Без инде узган елгыдан аермалы буларак, узган ел безнең 12 урын булса, быел безнең Олимп-Каюл олимпиадасында 7 урын алынды. Ләкин аңа да карамастан, узган елгы планканы без арттырдык. Узган ел безнең 56 булса, быел безнең 60 урын алынды. Һәр даим әзерләнеп кенә, һәр даим шөгыльләнеп кенә бу уңышка ирешеп була дип уйлыйм. Мин инде айрым укучыларга тукталып үтәсем килә. Безнең 3-4 фәннән регион һәм республика турында урын алган укучыларыбыз бар. Мәсәлән, 11 класс укучысы Ибраһимов Раил. Ул безнең 3 фәннән регион этабы призеры булып тора. Шулай ук 10 класс укучысы Мухаммединова Лиана 2 фәннән регион этабы җиңүчесе һәм 2 фәннән республика призеры. Валиева Нәфисә 10 класс укучысы 1 фәннән җиңүче регионда һәм 3 фәннән призер булып тора. Шулай ук 3 фәннән безнең 8 класс укучысы Гилаев Айнур һәм 9 класс укучысы Тахирова Эльвина. Безнең инде мондай укучыларыбыз байтак, бер генә фәннән кертмәгән. Һәм әйтергә кирәк тагын, безнең 7-8 класс укучылары киләчәктә булар потенциаль олимпиадниклар булып торалар. Олимпиадаларга килгәндә безнең бөтен фәннән дә укучыларыбыз катнашты. Күбесе динамикада дип әйтергә кирәк. Һәм айрым фәннәрдән без инде күбрәк санга игътибар итмәйбез, сыйфатка игътибар итәбез. Һәм менә айрым фәннәрдән әле районда 10-нчы урын алмаган икътисад фәненнән безнең призерыбыз бар. Һәм шулай ук дөнья сәнгате МХК дип атыйбыз без аны, 2 җиңүчебез, 1 призерыбыз бар. Район башлыгы тарафыннан яңа уку елында безгә планка куелган иде 60 урын алу. Менә бүгенге көндә без бу планкага җиттек. 60 регион безнең регионда һәм республикада алынган урыннарыбыз бар. Менә инде киләсе ел өчен без бүген үк әзерлекне башладык. Бу атнада безнең олимпиаданың финишы без технология фәне белән төгәлләйбез. Әле 60 урыннан күбрәк булыр дигән өметтә калабыз.